Исәнмесез, Татарстан 24 телеканалында Күкмара яңалыклары үз эшен дәвам итә. Бүген мин Алмаз Ярмиев сезне атнаның мөһим вакыйгалары белән таныштырырмын. Киләсе минутларда төп темалар турында кыскача. Мошенниклар йокламыйлар. Siz полный попали, bu жуликлар. Бу юлы Күкмара районында яшәүче акчасыннан ничек колак каккан. Без синең белән горурланабыз. Каждый день для нас как праздник, когда папа приезжает. Махсус хәрби операциядә катнашучының гаиләсе дәүләт ярдәмнәре турында сөйләде. Авылдагы тормыш ошый. Практикаларга файда бит инде. Алар нидәләр инде кызыгып карап әйләнеп йөриләр. Яшьләргә авылда тормыш итү авырмы һәм биредә акча эшләү мөмкинлеге бармы? Ул мәхәббәт турында шигырьләр иҗат иткән. Место очень красивое, и оно рождает поэтов. Сенер авылында шагыйрь Геннадий Соловьевны искә алдылар. Медалистлар, отличниклар һәм җиңүчеләр. Когда я уже узнала то, что стала победителем, безусловно, радовалась. Алдыгылар слеты быел ничек узды? 2 миллионга якын сумма мошенникларга. Күкмарада яшәүче шуның кадәр акчаны берничә сәгать эчендә югалткан. Хәзер аның өстендә кредит утыра. Әлеге хәл ничек булган һәм мошенникларның тагын нинди алдау юллары бар? Тулырак безнең язмада. Түләргә невозможно инде 2 миллионны зарплата шуны хатлы бир. Әле берничә көн элек кенә бу гражданинның кредиты да, акча белән проблемалары да булмаган. Бүген исә ул банкка 2 миллион сумга якын акча тиеш. Шунысы кызганыч, әлеге хәлгә ул яхшы танышлары ярдәме белән эләккән. Кич белән булды бу. Мин эштән кайтканнан соң 2 кеше бар инде. Ул берсе туган минем, берсе аның егете була инде. Миңа нисәдер әйттеләр дә, почистям теге Булай безнең беренсе бар дип, шуңа күрә синең телефон безгә кирәк дип. Әнинең кредитын ябалабыз дип, шулай булай диләр дә, мин әйтәм, ярак карагыз инде дим. Бирдем инде мин үзем киттем, кич бүлмә яттым. Иртә белән торам инде мин. Әйтәм, әйдә, монда что-то не так дип. Әлеге Ирод исеменә аның танышлары зур суммага кредит ала, үзләре исә мошенникларның корбанына әверелә. Мондый очрак Күкмарада беренчесе генә түгел. Ай саен диярлек алдаучылар яңа юллар табалар. Престарелым тоже обратить внимание. Олы яшьтәгеләргә бу очракларга бигрәк тә игътибарлы булырга кирәк. Үзләре генә яшәүчеләргә авыр, аларга аңлатучы да, ярдәм итүче дә юк диярлек. Шуңа күрә күрше-күршегә игътибарлы булсын, алдау очракларын булдырмаска ярдәм итсәләр иде. Бу ел башыннан районыбыз халкы мошенникларга 9 миллионнан артык сумманы күчергән. Хокук саклау органнары хезмәткәрләре барлык кешеләрне дә игътибарлы булып, алдакчылар тузагына эләкмәскә чакыра. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Күкмара яңалыклары. Ерак булса да, ул һәрвакыт янәшәдә. Эдуард Кузьмин яраткан ир һәм 3 балага кадерле әти. Бүген көндә ул җиңү өчен көрәшә. Махсус хәрби операциягә 2022 елның октябрында киткән. Хәрбинең гаиләсе ничек яши һәм аларга нинди ярдәм чаралары күрсәтәләр? Тулырак киләсе материалда. Шушындый сообщение җибәргәнем, әзрәк поддержка булсын миннән диеп. Хәерле иртә матурым. Иртә белән иреннән шундый хәбәр алса, хәрбинең хатынының күңеле тыныч була. Резидә һәм Эдуард Кузьминнар 15 елга якын бергә. Бары тик ир командировкаларга киткәндә генә аларга аерым торырга туры килгән. Хәзер гаилә башлыгы еракта. Ул илебезнең җиңүе өчен көрәшә. Мәйтәм, ул минем здоровый җигет, аның мәйтәм характеры юк, барасы икән, барасы. Менә шундый характер. Аңа берничектәген уговаривать итеп булмыяны. Махсус хәрби операция башланганчы Эдуард реклама агентлыгында эшли. Рок тыңларга яраткан. Әтисе эзләре буенча хәзер аның улы Тимур да бара. Ул барабанда уйнарга өйрәнү өчен түгәрәккә йөри. Барлык дәресләр дә бушлай. Бу хәрбиләрнең балаларына бирелә торган дәүләт ярдәменең бер төре. Я с ним хочу это навсегда. Минем һәрвакыт аның белән бергә янәшәсендә буласым килә. Әтиемне бик сагындым. Аның безнең яңа тизрәк кайтуын көтәм. Сабантуйга кайталса яхшы булыр иде. Хәрби хәзер үзенең чираттагы ялына кайтырга әзерләнә. Туганнары аны түземсезлек белән көтәләр, уртак планнар төзиләр. Эдуард Кузьмин балаларын сөендерергә ярата. Аларга һәр яклап төрле сюрпризлар ясый. Это был простой день, мы сидели на геометрии, у нас была контрольная. Бу гадәти геометрия дәресе иде. Бездә контроль эш бара. Башта директор керде, без аны мөһим мәгълүмат әйтәдер дип уйладык. Һәм кинәт кенә аның артыннан әти чыкты. Мин шаккаттым. Шунда ук күз яшьләре килде. Мин әти белән бик горурланам. Минем өчен ул
иң якын әти белән кыз арасында мөнәсәбәтләр якынлап була бит инде ул шуның шикелле. Әтинең мәхәббәте бүтән төрлерәк тоела миңа. Ничектер аралашу дагы җиңелрәк. Әнигә чыгыр өчен дә әти арткылы чыгарга кирәк башта. Менә мин бик шат минем әтием шундый горурлык кеше булганы белән. Хәрбинең туганнарына дәүләт һәм шәһәр администрациясе зур ярдәм күрсәтә. Балалар бушлай төрле түгәрәкләргә һәм җәмәгать транспортында йөриләр. Эдуардның балалары һәм хатыны җиңүгә ышаналар һәм аны өйдә үзләре яннарында көтәләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Күкмара яңалыклары. Мин авылда яшәргә телим. Күпләр яхшы тормыш эзләп зур шәһәрләргә чыгып киткәндә, алар төрле хуҗалыкларда эштә калганнар. Яшь һәм максатчан. Яшьләргә авыл җирендә яшәү ошыймы һәм биредә тормыш итәргә акча эшләп буламы? Бу турыда безнең язмада. Авыл җирендә менә дигән условиялардагы эше дә күп, акчасы да күп. Максим Никитинга 24 яшь. Вахитов исемендәге хуҗалыкта ул инде 3 ел эшли. Кышын малларга ризык ташыса, хәзер ул кукуруз чәчү белән мәшгуль. Бирегә эшкә уку йортын тәмамлагач ук урнашкан. Авыл җирендә калганга да үкенмим дие. Чиктер авылда каласы килде инде. Шукиш бер кергәч, хәзер китәсә килми. Рәхәт, күзенчә үзебез ремонтлыйбыз инде. Булмагач, сервистар килеп булышып китәр. Максим әлеге хуҗалыктагы бердән-бер яшь эшче түгел. 34 яшьлек Радик Кашафетдинов баш агроном. Биредә ул 6-нчы елын хезмәт куя. Тәҗрибәсендә җитәрлек күләмдә җыярга өлгергән. Башлаганда, конечно, авыррак инде. Уку бер практика икенче бер дигәндәй, укып кына кайтып бөтен нәрсәне белеп тә бетереп булмый. Менә ул вакытта инде бар олы абыйлар, шулар белән киңәшләшеп, бергә әкрен кирип кителде инде. Читтән бәхет эзләмәскә кирәк дие тәҗрибәле тракторчы Василий Иванов. Вахитов исемендәге хуҗалыкта ул инде башкалар өчен үз кешесенә әверелгән. Авыл җирендә хәзер барлык мөмкинлекләр дә бар дип саный. Хәзер мөмкинлекләр яхшы ачылды инде. Авыл җирендә дә зарплата шәһәр җиреннән калышмый. Шунысы куандыра дик минде. Баштарак теге уйланылмады инде, шәбиткә мәсәк бәлки әйбәтрәк тә булган булыр иде уйлап куясың инде. Түләү дә юк инде элек. Булмады инде, андый заманнарда булды. Менә хәзер полный инде, акчасы әйбәт. Авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә бүген барысы да заманча таләпләргә туры килә. Авылда калырга теләүчеләргә 80гә 20 программасы буенча йорт төзү мөмкинлеге каралган. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Күкмара яңалыклары. Мәхәббәт турындагы шигырьләр Синер авылында 2нче Соловьев укулары үтте. Язучы тормышының күп вакытын Печорада үткәргән, ләкин Синер турында онытмаган, үзенең шигырьләрендә һәрвакыт искә алган. Умел увидеть прекрасное в жизни, несмотря ни на какой возраст, несмотря ни на какие обстоятельства. Он был поэтом. Шагыйрь, романтик һәм корабль капитаны. Синер авылында Геннадий Соловьевны искә алдылар. Биредә ул туган һәм бала чагының иң күңелле вакытларын уздырган. Шулай ук иҗатының күп өлеше әлеге җирлек белән бәйле. В конце жизни написал большую книгу, называется «Синерская Русь и Печорские были». Тормышының соңгы елларында ул Синерская Русь һәм Печорские были дип исемләнгән зур китап язган. Анда безнең туган ягыбыз, Күкмарабыз, Кашкара һәм Синер биредә яшәүчеләр турында язмалар сакланган. Геннадий Соловьевның иҗаты уникаль, биредә җирле диалект чагылыш тапкан. Шулай ук Синер авылына кагылышлы күп кенә тарихи фактлар да яктыртыла. Например, то, что центральная улица называлась улица Подгорная, мы узнали... Мәсәлән, Үзәк урамның тау асты урамы дип аталганын аның шигырьләреннән белдек. Бу турыда хәзер безгә кем сөйли ала? Андый кешеләр инде юк. Геннадий Соловьев әлеге мәгълүматны үз иҗатында саклап калган. Соңгы тапкыр шагыйрь Синерга 7 ел элек кайткан булган. Аңарча туган ягында ул ярты гасырга якын булмаган. Озак елларга сузылган аерылышуга карамастан, Геннадийның 2 туган энесе Иван аның белән бәйле хатирәләрне һаман да искә ала. Все время общались, ходили. Һәрвакыт аралашып тордык, урманнарга барып чикләүкләр җыйдык, чишмәгә дә йөрдек. Әлеге урыннар аның өчен бик кадерле иде. Оештыручылар киләчәктә дә әлеге укуларны дәвам итәргә телиләр. Аның масштабын арттырып, кунакларны Күкмарадан гына түгел, башка шәһәрләрдән дә чакырырга планлаштыралар. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Күкмара яңалыклары.
Быелгы уку елы да тамамланды. Шул сәбәпле нәтиҗәләр ясарга да вакыт җиткән. Отличниклар, активистлар, спортсменнар һәм олимпиада җиңүчеләре. Аларның барысын да отличниклар слетында бүләкләделәр. Бу чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Каких мы школьников собрали, здесь море умных, чистых глаз, здесь молодость чарует нас. Узган уку елы йолдыз өчен җиңелләрдән булмаган. Ул бер үк вакытта олимпиадаларга да, имтиханнарга да әзерләнгән. Ел дәвамында чыгарылыш сыйныф укучысы зур күләмле эш башкарган. Чөнки җиңел генә яхшы нәтиҗәгә ирешеп булмый. Подготовка началась с самого начала учебного года. Олимпиадаларга әзерлек уку елы башыннан башланды. Көндезләрен дә, кичләрен дә әзерләндек. Кай вакыт мәктәптә караңгы төшкәнчегә кадәр калырга туры килә иде. 4нче мәктәп укучылары Олина Егорова һәм Лилия Владимирова технология буенча бөтен Россия олимпиадасы җиңүчеләре. Беренче тапкыр гына катнашмыйлар. Әзерлекләре дә җитди узган. Я участвую в олимпиаде 6 класса. Мин олимпиадада 6нчы сыйныфтан 4 ел дәвамында катнашам. Быел гына мин бөтен Россия этабына чыга алдым һәм җиңүче исеменә лаек булдым. Я начинала готовиться к олимпиаде уже с лета, так как надо. Олимпиадага җәйдән үк әзерләнә башладым. Чөнки проектлар ясарга кирәк. Бу озак һәм күп эш таләп итә торган процесс. Тантанада катнашучылар билгеләп үткәнчә отличник булу һәм олимпиадаларга әзерләнү җиңел түгел. Ләкин бу күпләр өчен алга барырга стимул. Чөнки олимпиадада җиңүче исеменә лаек булу киләчәктә теләсә кайсы югары уку йортында бушка белем алу мөмкинлеген бирә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.